Сен кая жыйындың? Урамга. Ким белән? Аның белән? Әйе, син кумачауламассың. Бу мәхәббәт. Ул синнән 2 тапкыр улырак, Эмили. Һәм нәрсә ни? Көнләшәсеңме? Эмили, көт әле. Эмили. Тыңла әле. Эмили. Хәзер үк кире кайт, туташ. Юк, мин аны яратам. Эмили. Эмили, юк. Эмили, иштәсеңме? Иштәсеңме? Яхшы. Йокламаска тырыш. Операцияга әзерләгез. Юлдан китегез. Конога. Мин йөкле. Нәрсә? Син нәрсә дидең? Мин йөкле. 5-нче яки 6-нчы ай. Ул йөкле. Кыскычларны әзерләгез. Яхшы, Эмили. Афәрин. Мин баланы күрәм. Ачылды һәм әзер. Менә шулай. Әйе, кадерлем. Барысы да яхшы. Менә шулай. Хәзер төреп куябыз. Ә хәзер менә монда. Маргарет, алып куй аны, зинһар. Минем балам. Бу малай. Ул тәртиптә, тик ул иртәрәк туды. Мин аны тота аламмы? Гафу ит, кадерлем. Ул бик кичкенә, аны алып китәргә кирәк. Ләкин аның исеме Джон. Зинһар. Аның исеме Джон. Кем джунгли уртасында алачык төзи инде? Яхшы сорау. Бәлки җавап бирерсең? Мин белмим. Нигә без анда барабыз? Чөнки алачыкта яшәүче безне үтерергә теләүчеләр белән нишләргә икәнен әйтер дип ышанабыз. Көне буе барабыз. Килеп җитәбезме әле? Еракмы әле? Белмим. Мин аның артыннан барам. Нәрсә? Ничек инде аның артыннан? Мин бит беренче бармыйм. Алачыкның кайда икәнен белмим. Хьюганы соңгы тапкыр күрде. Кит аннан. Бәлки син нишләргә беләсеңдер, Джон? Төнне үткәрик. Нәрсә? Монда караңгыда теге албасты һәм аның беләнме? Ял итәргә кирәк. Кешеләр караптан кайткач нәрсә булыр? Мин белмим. Әлегә. Дезмонд. Буралак кайтты. Ярар, аны арбага куйыгыз. Сок кына. Аны аска төшерегез. Сок бул. Ярар, егетләр, әйдәгез бушатыйк. Күтәрдек тә киттек. Аңа нәрсә булды? Кара төтен аны 15 метрга ыргытты да бәргәләде. Нәрсә? Син миңа утрауда түгел ничә кеше барлыгын һәм алар кайда икәнен әйтергә тиеш. Нәрсәгә инде? Кими? Син нәрсә эшлисең, ә? Син мине саттың. Нәрсә? Лайнус кем икәнемне, исемемне белә иде. Ул минем турында барсын да белгән. Юк. Мин сине сатмадым. Алайса кем?